Бейрем шолған әкияті біле башланып кетті. Бір күннің де көңілі кетіп қалмады. Чөнки әкиятны әзірләгән рус тілшісі Индира Хисамиева 20дән артык баланы әкиятте катнаштыру җаен тапкан иде. Песню я твою послушаю, а потом возьму и скушаю. Балалар әниләренә иң матур җырларын, бию һәм шигырьләрен бүләк итте. Көннең яктылыгы кояшта булса, җир йөзенең гүзәллеге әниләрдә. Бәйрәмдә катнашкан һәр әни үзенең баласына ни дәрәҗәдә кирәк икәнен тойды. Бүген безнең Кояшка балалар бакчасында әниләр бәйрәмен үткәрәбез. Безнең әниләр бәйрәме инде ул әниләрне, балаларны бер-берсе белән якынлаштыра. Без әниләребезне чакырдык. Без бәйрәмдә аларга балаларның чыгышларын матур итеп күрсәтәчәкбез инде. Әниләр бәйрәмен без һәрвакыт көтеп алабыз. Һәрбер бәйрәмнәргә һәрвакыт килергә тырышабыз. Балалар безнең һәрвакыт үсәләр. Һәрвакыт белемнәре дә арта. Һәм үзебез шул бәйрәмнәрне күргәч, балаларыбыз белән горурланабыз. Без бик бәхетле инде алар белән. Дөньяда әниләрдән дә газиз һәм изге зат юктыр. Бу көнне әниләр күңелләрендә булган барлык борчу мәшәкатьләрне унутып, рәхәтләнеп ял итте. Biz akıllı terbiyeli, selamet bulsun için gımır boyu tırışala, kızgamı bütün kışı. Ni suysa şılata, boğulan diyeceğim şanda şılı, burşularını torata. Бәйрәмнәрдә кешеләр бер-берсенә бүләк бирә. Бу бәйрәмдә исә иң зур бүләк балаларның яңа һөнәрләре һәм җылы теләкләре булды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.